Үч кыз, үч дус әкияттән түгел, шын тормыштан. Илсия Хуҗабикә, Гөлия Эшмәкәр, Лениза студентка. Һәр кайсының тормышта үз максаты бар. Өчесе дә эшкә батыр, тәвәккәл, актив ял итәргә яраталар. Бу дөньяда син кемгәдер кирәк, кемгәдер юаныч, кемгәдер терәк. Бу дөньяда сине кемдер көтә. Лениза гашык булгансың инде син, кара күзләре ут яна. Атлап килешенәнеп нидер сизенгән идем аны кызый. Кызлар, сезнең киңәш кирәк. Интернет аша бер егет белән таныштым һәм без аның белән очраштык та әле. Кызый ашыкма. Яхшылап сынап кара инде. Бездән киңәш ул сиңа. Кримәле урманнарга нанай. Юк. Интернетка кримәле. Бүгінгі яшәешебезне интернеттан башка күз алдына китереп булмый. Элегрәк балаларга велосипед, пианино алып бирү дәрәҗә саналса, бүген һәр ата-ана баласын компьютерлы, ноутбуклы итәргә тырыша. Ни дисәң дә замана таләбе. Интернет аша танышу да заман белән бер рәттән атлап бару билгеседер. Ә виртуаль танышу ул бик тә мавыктыргыч. Охо, Илнар үзе укый, үзе эшли. Шибәр, озын буйлы. Әйдә очрашык дигән. Ура, ура! Бүген очрашуга барам. Сәлам. Привет, Лениза. Зак кеттеңме? Сенің қызларың ғұрбы көтергә ризамын. Ялтма инде. Әйтәле, Илнар, сиңа нинди кызлар ошый? Миңа брюнет кылар ошый күп. Син менә шта интернет аша еш танышасың ул? Менә ничәнче кыз мин әйтәле менә шуй свиданиега чакырган кыз, Ну, әйт инде. Лениза, кара менә туда сөйләшәк. Сезне икенчегә вурдым, син аңа ярамый. Исәнсез, гафу итегез, менә без беренче тапкыр сездә безгә әзгенә булса да роллы, япон кухнясы турында сөйләгез әле. Роллы полезные, в них очень много йода. Роллы файдалы ризыкларның берсе. Элегрәк ул деликатес саналса, хәзер исә аны студентларда алырлык. Ул йодка бай, аеруча йөрәккә яхшы тәэсир итә. Дөге, балык һәм су үсемлекләре роллының төп ингредиентлары. Бу ризыкны имбир, васаби һәм соустан башка күз алдына китерүе авырдыр. Сезгә ничектер тик шулай да бүген танышкан егетем бераз гына оялчан булды ахыры. Қызларны бейгәндә каушата икән. Бер күрүдә гашык булу яратуны сүзләр белән генә түгел, төрле гамәлләр, символлар белән дә белдерергә мөмкин. Әйтик, мәсәлән, шушы гади генә йөрәк эченә бик күп мәгънә сыйган. Сез дә яраткан кешегезгә һәр вакыт игътибар күрсәтегез, яратыгыз һәм дә яратылыгыз. Кызлар, кайчан яз җитә инде. Хәзер диңгез ярында койнар кымда кызынып ятсаң иде ул, Алтын балыгыңнан сорап путевка алып бирмәсме? Путевка дигәннән шулда бик кызыклы бер турфирма бар икән.
Аның исеме дә безнеңчә Сәлем. Башкалар чит илләргә сәяхәт тәкъдим иткәндә, алар үзебезнең шәһәр буйлап экскурсиялар ясыйлар. Шуны ишеттем дә кирип чыктым әле. Yol кирәк иде. Менә yol кайдыр еракка китеп түгел. Үзебездә менә монда Чаллыда моны эшләп буламы, оештырып буламы? Татарстанда, Башкортстанда һәм Удмуртиядә без төрле ялый турнары тәкъдим итәбез. Әлбәттә, экскурсиялар Чаллы буенча Алабугага барып кайтырга була. Быел бит Тукайга 125 ел тула. Вот шуның өчен шундый бер проект оештырабыз инде. Аның исеме Татар халкының бөек шәхесләре дип шундый исем бирелгән инде. Әлеге проект Тукай, Исхакый, Ризаддин Фәхретдиновларның туган җирләре, Орша, Әлмәт, Чистай якларына экскурсияләрне үз иченә ала. Дамира ханым Кама-Орьяга һәм Чаллы шәһәрендә, ягъни үзебезнең җирлектәге сәяхәтчелекне үстерергә кирәк дип исәпли. Тарих онытылырга тиеш түгел. Двухпалубный теплоход Болгария йөри башлый. Кыска вакытлы шундый круизлар оештырабыз. Болгарга 3 көнлек, Свияжскига 3 көнлек, оннан соң Самарага 4-5 көнлек шундый да кыска вакытлы шундый круизлар оештырабыз. Мөмкинме? Исәнсез? Җырчы Зәгъфүрән белән бирдә очрашырбыз дип уйламаган идем. Ул шәһәребездә яшәүче якыннарына путевка эзли икән. Мин Казан кунагын Чаллының тарихи урыннары буйлап экскурсиягә чакырдым. Бер 1989 елны шул мәчет ачылды. Ул ачылган вакытта күп илләрдән безгә кунаклар килде. 30 илдән почти кунаклар килде, чит илләрдән. Мәсәлән, шушындый өйдә купец гаиләләре торганнар, менә беренче этажда ул таштан ясалган гел склад, магазин урнашылган, икенче этажда ул уже онда тора торган комнатлар, тора торган бүлмәләр булган, онда прислуга яшәгән. Менә шушы өйдә элек Халфинларның гаиләсе яшәгән. Халфин династиясы ул безнең Татарстанда бик билгеле династия купеческая. Мин үземне аны Чаллы шәһәрен тагында башка яктан ачтым гөлигә, беләсеңме? Элек мин хәзерләнә торган идем, аның урамнары, тротуарлары киң. Менә шундый шул кадәрле ниндидер ыгы-зыгылык юк. Һавасы да башкача, ниндидер саф һава, иркенлек монда сизелә, беләсеңме? Син булгансың ярым, күз нурым, бәхет кошым, кирмәсен арага ятлар, синең кадерле кешем. Ярый, син булгансың ярым, күз нурым, бәхет кошым, кирмәсен арага ятлар, синең кадерле кешем. Синең кадерле кешем, син мәхәббәтем минем. Кызлар, гашыклар көне җитә бит. Мин дә бүләк алдым иремә. Нәрсә бирим икән дип узак башваттым. Ул әйбер затлы да булырга тиеш. Биясе дә тешләмәсен. Һәм кирәкле дә булсын. Эзли торгач таптым мин ул бүләгне. Исәнмесез? Менә бүләкләр карап йөрим, иремә. Ярдәм итмәссез микән? Үзем үлчәү йолдызлыгында тугач, ничектер икеләнәм. Сезнең киңәш кирәк. Шын күңелдән булышам. Бездә бик күп бүләкләр. Рәхим итегез. Бүләкләрегез искиткеч күп.
Сез бәйрәмгә әзерлисездер? Әйе, бәйрәмгә әзерләнәм. Безнең бүлектә ирләр өчен бик күп бүләкләр бар. Менә сезгә тәкъдим итәм, ирләр өчен наборлар соло дигән. Бик теләп алалар. Офис бүләкләре, өстәлгә куя торган шахматлар, эш сәгатьләр бик күп бар. Үзегезнең күңелегезгә кайсы хуш килә, шуны ала аласыз. Бу бүлектә безнең аучылар өчен дә бик күп бүләкләребез бар. Менә шушы аучы наборлары, чын стальдан ясалган пычаклар тәкъдим итәм. Мин әле монда карап йөрдем. Сездә күннән эшләнмәләр дә бар ахрысы, әйе? Бар. Менә алар мине күбрәк кызыксындырды. Миңа күрсәтмәссез микән тагын? Рәхим итегез. Менә монда безнең күннән эшләнмәләр бик күп тәкъдим итәбез. Сумкалар, барсеткалар, кошелеклар ирләр өчен. Сез миңа менә папка күрсәтмәссез микән? Анысы бармы? Бар, анысы да бар. Документлар тыгарга. Бизнес белән шөгыльләнүче ир-атларга сез моны тәкъдим итәсез инде. Тәкъдим итәбез. Бик яратып алалар, чөнки бөтен документлары сыеп бетә шушындый компакт папкага. Уңайлы. Монда нәрсәләр документ, телефон өчен отдел бар, документлар, кагазьләр. Мин сезгә шушы папканы тәкъдим итәрем, бөтен ир-атларга шы яратып алалар. Мин шушы папканы алырга уйладым. Чөнки ничектер уңайлы да бу, әйеме? Бик матур да. Һәм инде бик кирәкле дә. Һәр вакыт кирәк папка бу. Бәясе дә юн генә. Миңа бит әле аның бәясен дә уйларга кирәк. Шуңа күрә рәхмәт сезгә. Мин шушы бүлекне сайладым. Сезгә рәхмәт. Исәнмесез? Исәнмесез. Шушы папканы төреп бирмәссез микән? Күңел җылыңны өстәп ясаган бүләкләргә ни җитә? Минем дусларым күп. Шуның өчен аларга да менә бәйрәмнәргә бүләк ясарга булдым әле. Башта ясап карадым, аннары ошап китте. Хәзер менә һәрбер дустыма атап бүләкләр ясыйм. Кичкенә генә күрше кызының туган көненә дип ясадым, аңа 1 яшь тулды. Менә ул шатланачак инде. Гашыклар көненә менә шушындый матур картина ясадым. 1-2 дустыма бүләк итермен. Иптәш кызыма иске генә сәгатьтән менә шушындый матур иттереп, үзенчәлекле аның фотографиясе белән бизәп сәгать ясадым. Ул да шатланыр дип уйлыйм. Мин менә мондый картиналарда ясарга яратам. Кибет бүләге кибетнеке бит инде ул. Әгәр дә үз кулың белән үз җан җылысын өстәп ясасаң, бүләк бигрәк тә кадерлерәк була. Ул оригиналь була, бер кайда да кабатланмый. Һәм аны кабул итеп алучы кеше дә шатланып кабул итә. Хәзер мин сезгә декупаж усулы белән ясала торган бер картина ясап күрсәтәм. Ул менә мондый булачак. Моның өчен безгә декупажный салфетка кирәк. Кипкәч, без моны мебельне клей белән, лак белән каплыйбыз. Һәм безнең менә шушындый бик матур картина килеп чыга. Дусларым, декупаж усулы гади дә, уңайлы да, матур да һәм бүләк чын күңелдән була. Минемчә, иң мөһиме бүләк файдалы булсын. Минемчә, ул көтелмәгән һәм яңаша булырга тиеш. Узган атнада төнге клубта иң оригиналь мәхәббәт аңлатуга без бәйге игълан иткән идек. Гашыклар көненә һәм Илнар дигән егетебез шок каттырды. Бу бүләгебез аңа ул сөйгәне белән Bubblegum төнге клубында 1 сәгать боулинг уйнаячак.
Kara şeşler, matur para gözler, nazlı yüzün, yumuşak kulların, tatlı irimlerin, yağımlı sözlerin, beni iksirten. Nişlersin şunday, şiver kız buldum, nigelsin yüreğimde beni vurladın, yüreğim yana. Aklım şaşa, muhabbetim